Вәйс Бәйрәмов көй язган җырларны кай вакыт халык җырлары дип уйлыйлар. Алар күңелгә бик тиз үтеп керә һәм халык арасында танылу ала. Татар эстрадасында безнең популяр җырчыларыбыз җырларымны башкара, Аллага шөкер. Ул теге җыр язып тормый, тыңланмыйча. Халыкка ишетелә, халык таный, халык Аллага шөкер. Бу җырның сүзләрен Рөстәм Асаевның апасы иҗат иткән. Көен кемгә яздырым дип озак уйламый, Вәйс Бәйрәмовка бирә. Гомумән Рөстәм Асаев композиторның 5-6 җырын башкара. Исәнләшү дигәнен хәтта Ташкент дәүләт консерваториясенең зур залында оркестрга кушылып җырлаган. Аның җырларына килгәндә искитмәле, үзенчәлекле. Чөнки ул үзе шундый тәртипле, акыллы, тыныч кеше. Үзенең эмоцияларын, без менә мин инде үзем бик эмоциональ кеше, минем инде теге күренә ул. Ул эмоциональный, әмма ләкин ул үзе менә үзендә тота белә. Шундый итагатлы, бер вакытта да менә ничә ел эшлибез, инде 20 елга якын. Бер вакытта да кемгә дә булса, ялгыш кына да бер кырын сүз әйткәне булмады, ул шундый. Шуңа күрә аның җырлары да, иҗаты да шундый якты. Менә сабыр булуларны түләр, алар кайсы вакытта кирисенчә комачаулый. Мин үземне үзгәртәсем дә килмей, ясалма итеп үзгәрәсем дә килмей. Гел кирәләрдә инде. Ничек хәлләрең? Әкрен генә. Әкрен генә, ул синең әкренең барсы да эшләп барасың дип теге. Аллаһ шөкер, эшләнеп бара. Ярсу елгалардан, бурур тыялардан. Җыр теләсә кайсы вакытта туарга мөмкин ди композитор Вәйс Бәйрәмов. Төрле жанрда иҗат итсә дә, бигрәк тә моңсу җырлар күңеленә ята. Лирика булырга тиеш, тыныч җыр булырга тиеш. Кичкенәдән әтисез булуда тәэсир итте микән аңа. Күбрәк менә шул элекеге безнең тормышның авыр вакытларда туры килгәндер инде, шуларда калгандыр инде шуңа күрә. Авыр көннәреңдә дишеңне кыскыраш. Вәйс Вәдүт улы Бәйрәмов колхозчылар гаиләсеннән. Әтисе ул мәктәптә булганда бик яшьли вафат була. Әнисе 3 бала белән калган. Музыкага мәхәббәт гаиләдән. Бабайның тальян уйнаганда кич белән мин үзем Арча районы Симитбаш авылында туып үстем. Инде күрше авыл Кышкар дигән авылга да ишетелә торган булган. Әнә Муллагали тальянын сыздырта дип инде әйтә торган булганнар инде. Скрипкада бик яхшы уйнаган, бик матур. Абыйларым да, әникәштә, алар гармонда үзләре өчен булса да уйныйлар. Апам, әтинең инде сеңлесе, бик матур җырлыйдыр. Беренче өйрәнгән уен коралы тальян була. Мәктәптә укыганда сәхнәдән төшми ул. Тик башта бу өлкәне сайламый, хәрби булырга хыялланган. Хәтта уку йортына да барып карый. Анда керә алмавы, язмышның аны озак азапламыйча юл күрсәтүе булгандыр мөгаен. Баян, гармон, курай, сырнай, татар думбрасы, җәя кубыз, таш сыбызгы, авыз гармоны, хәтта махсус шешәләр һәм кашыкларда да уйный. 20гә якын музыка коралын буйсындырган. Армиядан кайткач, мин килдем, безнең бар иде элек министерство каршында 9 айлык баянчылар курсы. Менә шунда килгәч, анда Ринат абый Гыйләчев, безнең бик популяр ансамблебез бар иде, Сырнай. Ул безнең авылдаш Ринат абый. Менә шунда укган вакытта ул дәресләр үткәрде, шул курай, Сырнай, кубыз. Менә шуннан соң инде үзенең ансамблен чакыргач, мин анда эшли башлагач, инде шушы музыка укырайларында әкренеп уйнарга өйрәнеп киттем. Вәйс Бәйрәмов Казан дәүләт педагогия институтының музыка факультетында укый. Аны тәмамлагач, башкаланың 21нче мәктәбендә укыта. Алай гына да түгел, тырышлыгын күреп, директор итеп тә куялар. Аннан Казан филармониясенә килә. Мин дә 1999 елда шушы Казан шәһәр филармониясенә эшкә килдем. Менә безнең матур бинабыз, элек ул бүтән җирдә урнашкан иде. Шуңа күрә безнең бу концерт залыбызда, репетицияләребездә, безнең бөтен нәрсә шунда үтә.
Вәис Бәйрәмов Россия һәм төрле илләрдә милләттәшләребезгә татар музыкасын, татар җырын яңгырата. Айруча Себер якларында күп булырга туры килгән. Безнең белән күрешер алдыннан гына Екатеринбургта булып кайткан иде. Музыка бик якын булгач, инде мин бүтән профессияны инде булай күз алдына китермәдем. Миңа ул рәхәтлек, халык алдына чыгып, халыкка моң җыр тарату. Ул музыка дөньясында 40 елга якын. Иҗат кешесенә гел хәрәкәттә, гел үсештә булырга кирәк ди. Балаларны курайда уйнарга өйрәтә, аерым дәресләр бирә. Бер мәктәптә 5-7 сыйныфларда укыта башлаган. Үзең уйнаганда, үзең уйный алганда, үзең исән вакытта теге үзебезнең балаларыбызга шуларны күрсәтеп өйрәтәсе килә. Бер теләгем бар, фольклор ансамбль җыеп эшләп булмас микән дип. Инде өйрәнеп бетергәч, балалар аны җайлангач, шундый теләгем бар. Алла бирсә. Хатыны Гөлсем белән дә аларны татар җыры очраштыра. Сырнай ансамбленә йөргәндә танышалар. Хәзер инде 35 ел бергә. 2 ул тәрбияләп үстергәннәр. Boylu kişilerimiz, işizdah hislerimiz. Олы уллары техник өлкәне сайласа, кече уллары әтисенең юлын дәвам иткән. Газиз Бәйрәмов Казан музыка күллиятен тәмамлап, хәзер Казан мәдәният институтында белем ала. Музыка миңа ничектер күбрәк ошый. Шуңа күрә мин шул юнәлешне сайладым. Нәрсә белән шөгыльләнсәм дә, ул гел тырышырга әйтә иде. Тырышырга куша иде. Әти бик тырыш кеше, бик кайгыртучан. Бик каты булыша ул безгә. Вәис Бәйрәмов өйдә дә тик тормый, агач эшен бик яратып башкара. Моннан тыш күп еллар йөгерү белән шөгыльләнә, җиңел атлетика белән кызыксына, иртәнге күнегүләрне калдырмый. Шуңадыр мөгаен быел 60 яшен тутырган дип әйтмәссең дә. Әйтәләр бит инде кеше, балалар үстереп, үй салып, агач утыртып, менә шул барсы да эшләнде. Алла бирсә, әле эшләнер дип уйлыйм әле киләчәктә. Алга таба шул матур итеп инде иҗат итәргә, Алла теләсә, яңа җырлар инде өметләнәм инде тудырга. Амин, уңышлар телибез. Эльвира Хөснетдинова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Казан.